Maceralarni yaratan min. Ey dostum, birga kulik. Konsoni, konsoni. Ekranga tikilib qarang. Shular bek tezdan bilirlar konsoni. Konsoni, konsoni. Kim ekan u konsoni? Konsoni hammaning do'stlari. Alдағы seriyada. Аңа салқын тиген ахыры. Сақ бол, өзің шерлі көрме. Мәктәпкә барырга вакыт. Барасы келмей. Тәнең іссе ахыры. Табибка барырга туры килә. Нәрсе? Деген әлі? Әліге дару ішіп тұрарсың. Жер жиләге. Салқын тиюге қарамый. Менә, Рәхәт булып китте. кызым, әкият укыйммы? Әйе, уқы. Ярый. Бырын заманда Хәнәкә аждаһаны очратты. Шуннан соң көн батышка таба китте. Иртә белән хәлең рәтләнергә тиеш. Кызым, хәлең ничек? Тамағым нык авырта. Кайнар әйбере шулайса. Кайнар шоколад. Яхшы. Шоколад икән, шоколад булсын. Хәзер гомерем буе ширлисем килә. Беләсеңме, бу шынга ашырга тиешле хыял түгел. Хәерле иртә. Сәлам, хәлләр ничек? Нишләп ятасыз? Кансуни һаман ширлиме? Әйе, каяндыр грипп лектергән ахыры. Ничек уйлыйсың, пәнҗешәмбе көнне сәяхәткә бара алыр микән? Сәяхәткә? Сәяхәт? Белмим дә. Терелмәсә бер кая да бара алмый инде шул. Нәрсә? Берни күрми каламмы? Әнием! Кара, үземне әйбәт хис итәм. Күрәсеңме? Менә бар да яхшы. 1, 2, 1, 2. Тынычланмасаң, хәлең начарая. Бар, кызым, ял ит. Ярый, мин ширне җиңәм. Беренче адым сәламәт ризык. Икенче адым теш чистарту. Әйдә, алга. Кау бетермәдем. Мин терелгәнчегә кадәр бирешмәм. Алга таба нәрсә? Сәламәтлегебезне саклыйк. Белеп торыгыз, дусларым, бу бик гади. Гел сабын белән юыну зарури. Иртә-кич сабынлап кулыбызны юыйк. Яшелчәләр, витаминнар гел ашап торыйк. Тешне чистартыйк, авызны чайкап алыйк. Шифалы гадәтләрдән без гел файдаланыйк. Тагын шул, сез әзерме? Гади кагыйдәләрне саклыйк. Алар бик мөһим, сиңа да, безгә дә. Кул белән йөзен капла йөткергәндә. Үз савытыңны куллан, син югалтма. Даруларыңны эчәргә онытма. Иртәрәк йокларга ятсаң иртүк иртән. Сикереп торырсың, уйнарсың дуслар белән. Сәлам, Сәю! Сәлам, Кансуни! Файдалы гадәтләрне без җиренә җиткереп үтик. Көндә кабатласак, шулай сау булырбыз барыгыз. Иртә ятасың. Миңа ял итәргә кирәк. Йоклар алдыннан берәр җыр җырлый аласыңмы? Минме? Тырышып карарга була. Шәп! Мин җырлыйм шырдыйны. Җитәр, колагым!
Икенчесе дә ютәлләвең дә беткән. Син терелдең. Алайса сәяхәткә бараламмы? Әлбәттә. Әйе! Сәяхәт! Сәлам, Ева! Консуни, терелдеңме? Әйе, яңадан мәктәпкә килеүемә мин шат! Хуш! Сәйо, достың өйдә! Сәйо! Йокламыйм. Ширлисең бит син! Мин кайгыртырмын! Миңа булай да әйбәт. Якын килмә. Алай димәле син! Киләсе сериядә. Иртәгәге дәрескә сез булачак һөнәрегез турында доклад әзерләп килергә тиеш. Үскәч, нинди эш белән шөгыльләнергә җыенасыз? Консуни. Гафу, булачак һөнәрем турында уйга калдым. Һөнәрең? Миңа сайларга кирәк. Сәйо, бер теләгем бар. Кем буласымны беләсем килә. Тукта, күпме сораганыңны аңлыйсыңмы син? Тугры ябалагыңа ышан. Киләчәк күрен. Консуни кем телли, уйнарга минем белән. Консуни кештеки, мин юлыйм сезгә сәлам. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясында тәрҗемә ителде.